Ертеден районыбыз халкы шат күңел белән бәйрәм алдыннан үзебезнең авыл хуҗалыгы продукциясын алырга дип чыктылар. Менә күрәбез, инде һәрбер хезмәт коллективы бик матур оешкан төстә чыккан. Мәдәният йортында каршында да барлык шәхси эшмәкәрләр үзләренең цехларында җитештергән продукцияларны районыбыз халкына тәкъдим итә. Урманların şeksiz hazine, batırların bilen tarih bitlerinde yaşasın Baltaş'ın məngəgə. Baltaş'ım, Baltaş'ım, ömürlük kəsilə saylanır, gitken kuşlarla bitizlə far.